Әгәр дә без телне кем сакларга тиеш дибез икән, җавап күптән билгеле кебек. Һәркем үзеннән башласа иң яхшысы. Беренче чиратта гаиләдән. Чөнки гаиләдә генә без асылларыбызга төшенә алабыз. Әгәр дә буыннар бәйләнеше саклана икән. Бу уңайдан республикада ел саен уздырылучы тарихта без излебез дип аталган фестиваль әһәмиятле. Ул безгә Татарстанның көчле гаиләләре, аларның бай тарихы, нәсел шәҗәрәләре белән танышырга мөмкинлек бирә. Быелгы конкурста җиңүчеләр Сабадан Ахунҗановлар. Ата-бабаларын 14нче буынга кадәр беләләр. Бүген нәселләрендә 700-дән артык кеше бар. Оста гармунчылар, җырчылар, кыр һәм көрәш батырлары. Ахунҗановларның нәсел агачына Илдар Сафиуллин күз салды. Шәҗәрәне төзеп, шушы үзебезнең нәселне барлап йөри башлаганда 2008 еллары. Саба районында яшәүче Ахунҗановларның шәҗәрәсе бу. Республикада үз гаилә тарихын белгән иң зур нәселләрнең берсе. Алар аны 1605 елга кадәр ачыклаган. Истәлек әле мин аны иребездә дә бар. Үзебезнең шәҗәрә турып та укыйм әле карыйм. Безнең бу мәгълүматны туплауда тагын Ибраһим абый кызы Әминә апа зур эш башкарды шушы тарафта. Ул безгә шушы Ахунҗан бабайның булган тормыш юлын көндәлек дәфтәренә язып барып, шуннан барлап алынды. Ишле нәселгә нигез салучы кеше Ахунҗан бабалары була. Алар бүген аның фамилиясын йөртә. Ахунҗан бабай кибет тоткан сәүдәгәр булган инде ул. Аннары аның урманда умарталыгы булган. Менә шул умартаны аерткан көнне карчыгына ипи пешертеп, бөтен авыл баласын җыеп, ипигә бал ягып, бөтен авыл баласын шулай итеп хөрмәтли торган иде. Сыйлаган бабай. Авыр тормышларда авырлыклар кичереп яшәгән әби бабаларыбызның анаклары дип горурланып яшибез, әлхәмдүлилләh. Ахунҗан нәселенең бер гасырдан артык тарихын алар шушы сандыкта саклый. Нәсел тамгасына кадәр бар. Ахунҗан бабайның 4нче киленнең кияүгә килгәндәге бу алып килгән сандыгы була. Менә бу сандыкны инде мин шул елдан бирле кайнанам үлгәнгә дә бик күп еллар бит инде шуннан бирле сакладым инде. Менә монсы Ахунҗан бабайның bütün балаларына тапшырылган нәсел тамгасы. Менә кызым бу Галимулла бабайның анасы Махрибикә була инде. Әнә шулай нәсел тарихы буыннан буынга күчә. Туганлыкның көче аларның канында. Мәктәп диләр, детсад диләр. Берсе дә алар ярдәмче генә алар. Кырыйдан гына. Төп тәрбия, акыл, башлы булу, каннан тама. Ахунҗановлар нәселендә очрашу өчен бәйрәмнәрне көтеп тормыйлар. Менә бүген дә Улы Шуңар авылында үзләре төзекләндереп, бабалары кушаматын йөртүче Барый чишмәсе янына җыелдылар. Ахунҗан бабайның оныгы Галимулла абыйның улы Риша менә шушындый матур чишмә эшләгән. Ахунҗан бабайның Агачның тамырлары никадәр тирәнрәк һәм ныграк булган саен, ул шул кадәр биегрәк һәм иркенрәк булып үсә. Әлеге фәлсәфи канун табигатькә генә түгел, кешелек дөньясына да хас. Ахунҗановларның нәсел агачы моңа ачык мисал. Менә бу шәҗәрәдә 13 буын тасвирланган. Шушы сүрәттәге кебек алар тормышта да дус һәм тату булып яшиләр. Бу әле спортчылар нәселдә Ахунҗановларның зур командасыннан 17 көрәш батыры чыккан. Рифат шуларның берсе. Россия беренчелегендә беренче урын алдым. Нәселем бик көчле булу белән хурланам. Ахунҗан нәселе бөтен ил буйлап таралган. Кемерово, Новокузнецкда яшәүчеләр бар. 2010 елда очрашып туганнар сабантуе уздырганнар. Алар нәселендә хәзер 700-дән артык кеше бар. Килешерсез шак катырлык саннар бу. Ахунҗановлар бу атнада без тарихта эзлебез дип аталучы нәсел шәҗәрәләре фестивалендә җиңү яулады. Шул хөрмәткә җәен бөтен туганнар җыелып кабат гаилә бәйрәме үткәргән ниятлиләр. Саба районыннан Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.